катлаулы. Була ағы қарасы, шул тормышның юлларынан келе өзің сойлысы. Әйләнәдә көн үтә, әйләнәдә төн үтә, матур гына, тыныч гына, яшәүләргә ни җитә. Әле кайчан гына дөньясын онытып, болында җырлап йөргән малай хәзер Түбән Кама урамнары буйлап агырур атлый. Шәһәрнең һәр сукмагы, һәр тыкрыгы, һәр йорты аныкы, үзенеке, җанына якын. Фирдәвис Ханов танылган архитектор, әлеге һөнәргә 40 елдан артык гомерен багышлый. Заходя в парк через арку, не зная творчества Тукая, увидев все это дело, вчитываясь в текст скульптурных композиций, выходишь уже полностью зная, по крайней мере, основные элементы, основные творчества великого поэта Тукая. Вот этим я рад. Парк Габдуллы Тукая по праву считается уникальным. Он реконструирован по индивидуальному проекту Фирдависа Ханова. Долгие годы территория была практически в запустении. Здесь не было ничего, кроме памятника великому татарскому поэту. Сейчас это сказочное королевство под открытым небом, где ожили герои известных татарских произведений. Этот проект архитектора получил признание на международном уровне. Еще один удачный проект Фирдависа Ханова – набережная реки Кама. Это настоящая жемчужина среди нижнекамских достопримечательностей. Ее завораживающий вид никого не оставляет равнодушным. Одни места покоряют своей первозданной природой, другие поражают смелостью архитектурных решений, третьи являются святыми для верующих. Можно смело сказать, что Святой Ключ словно магнит притягивает как нижнекамцев, так и туристов со всего мира. Туристы разных городов, из других стран даже бывают, с любовью подходят и роднику по набережным, и, соответственно, здесь получают большое наслаждение. Фирдәвис Ханов Түбән Каманы тормышка ашкан хыялым ди. Кама ярында төзелүче шәһәргә яшь белгеч гаиләсе белән 70нче еллар ахырында килә. Институтны тәмамлагач, аңа шунда юллама бирәләр. Яшь архитекторны эш дигәннәре кола җәеп көтеп торган. Тимер юл вокзалын төзекләндерәсе, Сабан туй үтә торган Ильинка мәдәни күңел ачу үзәге, 500 кешелек залы булган Әҗәмих мәчете төзелеше. Һәрберсенең үз тарихы. Үземнең шундый бер күңелгә сеңгән гадәтем бар. Ул гомер буе шулай булды ул. Алдан уйлап йөргән идеяләрне кагъзга төшерә башлау, макет белән ясау һәм аларны еллар буе өсти арттыра яхшы якка үзгәртү эшендә утыру. Нур мәчете шәһәрнең йөзек кашларының берсе. Диварларда Коръән аятлары уелып язылган, залның түбәсен 7 метрлы люстра бизи. Аны төзегәндә дин әһелләренең бөтен теләкләре исәпкә алынган. За 40 с лишним лет работы архитектором Фирдавис Ханов спроектировал около 70 объектов, и это не считая памятников и общественных пространств, и каждый из них по-своему уникален. Неудивительно, что 3 года подряд, с 2004 по 2006, Фирдавис Ханов был признан лучшим архитектором страны, победив во всероссийском конкурсе профессионализма и мастерства. Он заслуженный архитектор Татарстана и России, член Союза архитекторов Советского Союза, России, Татарстана, обладатель золотого знака «Кентавр», почетный гражданин Нижнекамска. Шунысы символик мәгънәгә ия. Шәһәрнең юбилее һәр вакыт Фирдәвис Ханов юбилее белән тәңгәл килә. Быел Россия һәм Татарстанның ат казанган архитекторы Түбән Каманың мактаулы гражданинына 70 яшь тула. Озак еллар шәһәрнең архитектура һәм төзелеш идарәсе җитәкчесе булып эшләгән. Аннан китеп, бер ара район башлыгының киңәшчесе вазифасын да башкарган. Бүгенге көндә янә элекке хезмәтенә кайткан Фирдәвис Ханов гел эзләнүдә, хезмәттә.
70 яшьлек юбилейын Фирдәвис Ханов зур тормыш байлыгы белән каршы ала. Сабыр, ярдәмчел Розалия ханым белән бергә алар 2 бала тәрбияләп үстергәннәр. Марат һәм Айгөл, икесе дә башлы күзлем, башка шәһәрдә яшиләр. Әби белән бабай балалары, оныклары белән телефоннан гел аралашып торалар. Кызым, Привет, привет, иштеләме? иштелә. Кызымында бакчада әнең белән. Нәрсә эшләп Күн кояшлы, җылы, рәхәттә сен искә яшереп алабыз сездә ничек икән дип. Эшеннән ничек булса, өйдә дә шулай ук. Ярдәмчел. Балалар өчен яхшы әти булды ул. Олыгайгач та һаманда гел бергә матур гына яшәргә инде. Авырмыйча, исән-сау гына булып тигезлектә. Фирдәвис Ханов ышанычлы ир, кайгыртучан әти, бәхетле бабай гына түгел, һәрвакыт ярдәм кулы сузучы, төпле киңәшләр бирүче дуста, элемтәләр өзелгәне юк. В первую очередь это архитектор. Архитектор не как профессия, это как творческая личность, это художник, это состояние души. Син безнең халкыбызга чын күңелдән хезмәт иттең. Бүтән дәртеңне биреп, көчеңне биреп, менә шушы түбән камерага ничек матурладың. Россия күләмендә иң төзек һәм иң матур, иң күркәм шәһәр исемен алган икән. Монда шулай ук Фирдәвис Гайнетҗан улының өлеше зур. Güzel бакчалар оештырдың түбән камага. Сабан туйы гына урыны гына ни тора. Һәр вакытта шулай иҗатчы булып калыгыз. Сез шәп егет. Бәйрәмегез белән, гомер бәйрәмегез белән чын күңелдән кайнар котлыйм, якташым. Сез нык әйбәт кеше, шушы эшләгән, кылган яхшылыкларыгыз гомер буе үзегезгә кайтсын. Шушы дөньяда иң бәхетле ир кеше булып яшәргә сезгә насыйп булсын. Тагын бер казызны юбилейгыз белән Ринат Рахматуллин һәм миннән кыска гына бер җыр. Чакыр гына мине, чыгам зур юлларга, сиңа булган хисләрне, салам шушы җырларга, салам шушы җырларга. Чакыр гына мине, чыгам зур юлларга, сиңа булган хисләрне, салам шушы җырларга, салам шушы җырларга. Саф сөюең белән минем атадыр бәхет тагым. Син сөеклем бар чагында миңа ни кирәк тагым. Яшигәле сөю белән үзеңнең кадрен белеп, һәр адымда безне диям, көтсен бәхетсез көн. Чакыр гына мине, чыгам зур юлларга, сиңа булган хисләрне, салам шушы җырларга, салам шушы җырларга.